фастфуд бизнесі қазір бек тез өседі. Нендей ашамалар болса да, милли ризық болса да, Европа ризықлары болса, Америка ризықлары болса да, бүтін яқтан да өссе, чөнки біздің өміріміз тезірек бара. Шуңа күрә безгә тезрәк ашарга кирәк, тезне ашап яңадан чыгарга кирәк, кешеләр буенча шулай. Шуңа күрә инде шулай татар милли ризыгыда фастфуд нишасында үссә, фастфуд нишасына күчсә, ул үсәчәк. Ләкин безнең татар ризыклары түбәтәйгә башка кафе форматында яшенде идәгечә ашала торган форматында гына иде. Чөнки безнең әбиләрдә җыелышабызны бәлешләр, бәдәләр зур кешеләр сашыбыз да бергәләшеп. Түбәтәй ул шушы зур бәлешләрне, зур бәдәләрне порционный форматына күчерде. Һәм кешегә елында уңай итеп ашарга ясады. Шуңа күрә түбәтәй ул бик пунктлар хәзерге вакытта. Һәм бүтән татар фастфуд проектлары булса да, шулай ук мин тиз үсәчәк дип уйлыйм, чөнки инде безгә тизрәк ашарга кирәк, шуңа күрә бөтенесе дә шул якка карый. Түбәтәйнең командасына түбәтәйгә бик җиңел түгел татар ризыкларын булдырырга, чөнки бөтенесе дә өйрәнгән пицца, ролл ашарга, суши ашарга, вок лапша, Кытайларның бик хәзер популяр. Татар ризыкларына ничектер күңел ятмый кешеләрнең хәзер. Чөнки мөгаен ул ризык идә пешерелгән булган, мөмкин шуның өчендер. Аннарсын ничектер менә тышта күрсәгез, пишмакларны, гүбәдәләрне, гүбәдәен күрмәйді тышта. Менә берәр киоскларда, ниләрдә, вокзалларда күрсәгез пишмакны, ул бик аны бик ашыйсы килми. Чөнки аның ул бик дешевый дигәндә, и тәме дә аның тегеләй була гына анда. Белмибез нинди ит куелган, ул ризык мөгаен хәләл түгеллегенә күп урыннарда. Шуңа күрә кешеләрнең ничектер русча әйтәр, доверие татар ризыгына доверие юк хәзер. Һәм безгә түбәтәйгә ул шушы менә менталитетны аны нитеп батып барга туры килә. Шуңа күрә әкрен кыйнарак бара. Ләкин шуңа күрә кыйнарак, шуңа күрә фастфуд форматында түбәтәйдән башка бүтән кешеләрне ачмаганнар. Ләкин рестораннар, нигә рестораннарда татар ризыклары бара? Чөнки анда зур наценка куялар. Һәм шуңа күрә ресторанга җиңел итеп эшләп була шуларны. Америкага барып кайткач, Американ фастфудын өйрәнгәч, без шундый фикергә килдек. Һәрбер илнең ашамлыкларында бер фастфуд продукты бар. Biz инде уйлыйбыз, татар милли ризыкларында кыстыбыйбыз, ул безнең фастфуд продукт. Шуңа күрә без беренче кафебызда кыстыбый, яңа начинкалы кыстыбыларны кертеп менюга. Сында күрә аласыз творог белән кыстыбылар, да овощи, да инде итле начинкалар да бар. Һәм инде карый аласыз, кыстыбый обедта бар, кыстыбый иртәнге ашамы бар. Бик кыстыбый, татлы, яшелчә, алтынчыбый, тәмле, батыр, сәлам Франция, сәлам Италия, сәлам Япония. Аларның эчтәлекләрен карасак, без анда һәрбер илнең ашамлыкларының эчтәлеген таба алабыз. Чөнки пицца дисәгез, бездә каршында кыстыбый, ул аның эченә керә пиццаның эчтәлеге. Нарсын сәлам Япониянең инде суши кебегрәк эчтәлеге. Шулай ук безнең әбиләрдән килгән иң яраткан кыстыбыйбыз бәрәңге белән дә бар. Ул безнең классик кыстыбыйбыз. Аннарсын ашап була, токмачлы бар. Һәм инде безнең иң яраткан татар милли ризыкларының пишмаклары, бәлешләре, әшләре гүбәдәләре. Шулай. Традицион кыстыбыйны яңарткансыз, бозгансыз дип тәнкыйтьләүчеләр юкмы? Әйтәләр, кайсы берселәре нәрсә эшлисез дип, нәрсә җаттыгыз кыстыбыларын дип. Ләкин без уйлыйбыз, татар милли ашлар алга барырга тиеш. Һәм нинди яңалык булса да, ул бар нинди яңа гомер кертә ашларыбызга. Шуңа күрә инде безнең түбәтәйнең максаты ул безнең татар ашларын алга барырга. Упаковкасы буенча да, тәме буенча да, ингредиентлары буенча.